Бүгенге җомга вәгаземдә, хөрмәтле мөмин мөселман кардәшләр, бик кирәкле бер әйбер турында әйтәсем килгәни, ул да булса мөселманнар арасындагы булган дуслык һәм кардәшлек. Мөселманнар арасындагы булган дуслык һәм кардәшлек турында. Аллаһ субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә Хуҗурат сүрәсенең 10-нчы аятында Аллаһ әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иннамал муъминуна ихва. Аллаһ Тәгалә әйтә: Иннамал муъминуна ихва. Чын барлыкта ди мөминнәр алар бер-берсенә кардәшләр, туганнар шикелле. Ихва дигән сүз ул бер туган абый шикелле. Родной брат русча әйтмешли. Аллаһ Тәгалә менә мөселманнар арасында булган мөнәсәбәтне шулай куя. Кардәшләр, ягъни алар бер-берсенә брат, туган брат шикелле. Бергә бер гаиләдә туган, бер өйдә яшәгәннәр, бер ата, бер ана. Менә шундый җипләр, шундый менә ярату җипләре, туганлык җипләре бер мөселман белән икенче мөселманның арасында булырга тиеш дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Иннамал муъминуна ихва. Монысы беренчесе. Тәүбә сүрәсенең 71-нче аятында Аллаһ әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вал муъминуна вал муъминати баъдухум аулияу баъд. Иманлы ирләр һәм иманлы хатыннар алар берәүләре икенчеләрнең вәлиләре. Вәли дигән сүз ул иң якын дус. Менә була дуслар, була иң якын дуслар. Үзеңнең серләреңне, үзеңнең шундый менә әйберләрне бөтен кешегә әйтми торган, үзенең якын дустына әйтә торган. Менә шундый мөминнәр бер-берсенә карата алар менә шундый вәли, иң якын дуслар булырга тиешләр дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни монда бу ике аятта мөселманнарның бер-берсенә карата нинди мөнәсәбәтләр булырга тиеш? Туган җипле, туган шикелле бер-берсе белән яшәргә тиешләр мөселманнар. Менә вәли дигән сүз, ягъни иң якын дус, дусларның да бер дусның икенче дустына карата үзенең бурычлары да була. Чын дус, әгәр дә син дус икән, сез икегез дә дус икән, иң беренче сез без бер-беребезгә ярдәм итәргә тиешбез. Әгәр дус ярдәм итмәсә, икенче дуска ул дус булмый. Ярдәм итү, ягъни беренчесе ул ярдәм итү. Икенчесе үзенең дусты өчен утка да һәм суга да сикерергә ул әзер булырга тиеш. Чын дус кеше үзенең дусты өчен утка да һәм суга да ул сикерергә әзер булырга тиеш. Һәм авыр вакытларда, кайгы вакытларда ул аның белән бергә булырга тиеш. Менә ул иң якын дусның бурычлары. Һәр мөселман, без мөселман, безнең мөселман кардәшләр арасында туган җипләрдә түгел, без иман белән бергә. Ягъни безне берләштерә торган әйбер ул иман, ул туган җипләрдән караганда да өстенрәк була. Менә шушы аятларны җәмәгать ничек аңларга, Менә әйттек, мөселманнар алар дуслар булырга тиешләр, кардәшләр, туганнар шикелле, әмма менә совет заманы күпме сүксәк тә, шушы менә 70 ел динсезлек булуына карамастан, менә үзегез дә беләсез, электән кешеләр барбыр дуслык күбрәк иде кешеләр арасында. Бер-берсенә барбыр ярдәм итү күбрәк булган. Пишән күтәрәсеме син, салам кертәсеме син, нәрсә эшлисеме син? Алар барбыр кешеләр, менә үземдә хәтерлим, бөтенесе киләләр иде. Ул менә булышу. Динсез булса да, динсез дип шушы менә Аллаһ юк дигән дәгъватының аркасында кеше практик ягыннан диндә булмаса да, менә шушы исламдагы булган кыйммәтләрне бөтенесе дә үтидер. Ярдәмчелек бар иде. Дуслык бар иде. Безгә иң яхшы үрнәк ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәм аның сахабалары, аның яшәгән заманы. Ничек алар шушы аятларны аңладылар? Ничек Пәйгамбәрбез аларга шушы аятларны аңлатты? Сахабаларны алсак, һәм иң беренче мисал ул безгә һиҗрәт вакыты. Һиҗрәт ул ягъни мөселманнар Мәккәдән
мөшрикләрнең менә шушы дин тотарга, яшәргә дин тотарга бирмәделәр һәм алар шуннан диннәрен саклап нияте белән алар Мәккәдән Мәдинәгә күчеп китәләр, бөтен әйберләрен ташлап. Мәккәдән Мәдинәгә күчү ул бер сәгатьлек юл түгел, ул 450 километр якынлаша, ялгышмасам. Эссе вакытта, кыяшлы вакытта анда 50-гә кадәр температура җәй көне була. Менә шушы юлны кем җәяү бара ала микән хәзерге вакытта? 450 километр алар бөтен Мәккәдәге гомер буе җыйган байлыкларын калдырып Мәдинәгә күчеп киттеләр. Бер нәрсәсез, бер нәрсәләр дә юк иде кесәләрендә. Беренче алганнардыр, но бөтен нәрсә, бөтен связьләр, бөтен нәрсәләр шунда калды. Менә алар ничек шушы аятларны тормышларында кулландылар. Менә алар шушы Мәккәдән анда бит инде теге кешеләр сразу гына күчеп килмәделәр. Кемдер алдан китте, кемдер арттан килде. Менә мухаҗирлар дип әйтәләр аны. Мәдинәгә кергәч, Мәдинә халкын аларны ансарлар дип әйтәләр. Ягъни алар мухаҗирләрне кабул иткән кешеләр. Менә бер гаилә кирип бара шәһәргә. Ансарлар, ягъни Мәдинә халкы, шушы гаиләне кем үзенә кабул итә, алар чиратка басып, хәтта теге сугышмыйлар иде, теге жребий, мин итәм аны. Миңа була дип, ягъни алар бер нинди акчасыз да үзләренең илләрендә кабул иттеләр. Үзеңнең иендә кешене кабул итү хәзерге вакытта бик авыр. Менә шушы 7-нче гасырның кешеләрнең хәлен хәзерге вакытка, менә 7-нче гасырга кайтыгыз хәзерме, 600 пәйгамбәрбез заманын, шушы замандагы кешеләрнең менә шушы әхлакларын бу дөньяга 2023 елга әгәр дә алсак, үзебездә без шит кешене үзебезнең идә кертә алмыйбыз. Чөнки безнең уже һәрбер көнебез иртә белән безнең һәрбер кеше уже ияләшкән үзенең маршрутына. Иртә белән монда бара, бәдрәфкә, тегесе, монысы, ашый, эчә, эшкә китә, кайта, хатын, балалар, бөтенесе менә шундый бер теге һәр вакыт ул кабатлана. Әгәр дә син шит кешене игә кертәсең икән, ул бөтенләй синең өчен ул шит, син аны белмисең, ничегрәк, нинди аны привычкалары, төнне гырлыймы, гырламыймы, ашарга яратамы, күп ашыймы, әз ашыймы. Менә шушы ансарлар бер нәрсәгә дә карамастан үзләренең иләренә шуларны кабул иттеләр, бер семья шикелле. Һәм бер тиен дә алардан алмадылар яшәгән өчен. Һәм бергә эшләп, шушы эшләгән акчалар икегә, то есть ике гаиләгә булдылар инде, ике гаиләгә бүлделәр. Мәдинә халкы Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләмгә буш булган җирләрне дә бүләк иттеләр. Җирләрне бүләк иттеләр килгән мухаҗирләргә. Һәм Мәдинә халкы монда гына туктамады, ягъни алар нәрсә иттеләр? Аларның арасында бай, әзрәк шундый хәлле кешеләр булды, бай кешеләр. Теге, безнең заман сүзе белән әйтсәң, бизнесмен яки фермер яки нәрсәманда, алар нәрсә иттеләр? Эшмәкәр, әйе. Алар Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм янына килделәр дә һәм әйтте: "Я Расулулла, менә безнең бар җирләр, шушы җирдә алар безнең шикелле без бәрәңге утыртабызмы, печәнме, алар инде анда финик агачларын утырталар, финиклар җыялар." Алар әйттеләр: "Безнең булган менә шушы җирләрне әйдә без икегә бүлеп, берсе безгә кала, икенчесе аларга була" дип тәкъдим иттеләр. Җирләрен бирәбез дип әйттеләр. Үзләренең җирләрен алар аны сатып алдылармы анда? Ул аңа әтисеннән калдымы? Но алар үзләренең менә шушы сүзләре белән риза булдылар шит кешегә үзенең җирен бүләк итәргә, бушка. Анда 3 сотый түгел анда 10 сотый түгел, анда күбрәк булгандыр инде. Ләкин менә аларның менә шушы әзер булуы, ислам өчен, дин өчен, кардәшлек өчен алар даже үзләренең ул бит инде бәрәңге ул берничә айда үсә, финик агачы ул бит инде бер сезонда гына үсми, аны үстерергә кирәк. Күпме кичкерә анда, күпме су. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм бу тәкъдимне инкар итә, ягъни кирәкми моны эшләргә. Үзегезгә калдырыгыз, чөнки ул сезнең җирләрегез.
Но ансарлар инде теге болай гына аны калдырмадылар, айттылар, ярар ди, алайса алар безнең җирләребездә эшләсеннәр, агачларга су сипсеннәр, финиклар өлгергәч икегә бүлербез дип әйттеләр алар. Барбыр. Нәрсәдер булса да аларга да өлеш керсен дип, менә шундый юмарт булдылар. Һәм икенче мисал әйтеп алам. Ул Сухайб Руми исемле бер сахаба булган. Сухайб Руми ул Мәккәдә яшәгәндә бик бай иде, бик күп нәрсә калды аның. Һәм Гали радиллаһу анху хиҗрәт кылганнан соң, Гали радиллаһу анху кем була ул? Беренче, икенче, өченче, дүртенче хәлифә була, шулай бит. Хәсән һәм Хусейнның атасы була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның Фатима радиллаһу анхуның ире була. Али радиллаһу анху Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам үлгәч, ул Абдуллаһ ибн Масгуд белән һәм 1000 ярым сахаба белән алар Куфа шәһәренә күчәләр. Куфа шәһәренә күчкәннән соң, Куфа шәһәрендә белгәнебезчә Имам ал-Агъзам Абу Ханифа хәзрәтләре яши. Ягъни Абу Ханифаның мәзһәбе Али радиллаһу анху Абдуллаһ ибн Масгуд һәм 1000 ярым сахабаның мәктәбенә нигезләнә, әйтәсем килә. Шундый шәһәрдә яшәгән булган, шундый бөек сахабалар белән бергә, шушы сахабада яшәгән булганнар һәм Али радиллаһу анху. Менә шул Галидан соң, Али радиллаһу анхудан соң хиҗрәт кылганнан соң Сухайб ар-Руми шулай ук үзенең бөтен малын, байлыгын Мәккә шәһәрендә калдырып, үзе белән ат алып, җәя алып, уклар алып, кылычлар алып, ул сәфәргә чыгып китә хиҗрәт кылырга. Мәккәнең мөшрикләре моны белеп, артыннан чыгалар, күп итеп бер гаскәр, күпме икәнен белмим. Моны тотып алалар да һәм әйтәләр: "Син нәрсә бездән көләргә уйладыңмы әллә? Безгә Мәккә шәһәренә килгәч, синең бер нәрсәң дә юк иде. Бездә төпләнгәч, бездә яшәгәч, син бик бай булдың. Неужели син хәзер безне менә шулай ташлап калдырасың?" Һәм Сухайб ар-Руми үзен шушы аттан төште дә, үзенең җәясен алып, аерым бер савыттан уклар бар иде һәм ул белгәнебезчә, ул бик яхшы җәядән атадыр иде. Бик метки иде. Һәм ул мөшрикләргә карап әйтте: "Менә минем менәмдә күпме укларым бар. Хәзер ди пока алар беткәнче ди, мин сезне атып үтерәм" дип әйтте. Сез мине кем икәнен беләсез дип әйтте. Әгәр дә минем шуларда бетсә ди, менә шушы сул якта ди кылычым бар. Пока сез минем кулларымны, аякларымны чапмыйча, мин шушы кылыч белән сезне кискәләп бетерәм дип әйтә. Әгәр дә кулларсыз, аяксыз калсам, барбыр, пока минем ди җаным, йөрәгем тибә, мин сезнең белән сугышачакмын дип әйтте. Но ди, мин сезгә бер шундый нәрсә тәкъдим итәм. Мәккәдә калган бөтен байлыкны мин сезгә бирергә магу, әгәр сез мине җибәрсәгез. Һәм мин аны яшереп куйган нәрсәсен дә әйтергә әйтәм сезгә, кайда мин аны яшереп куйдым. Мөшрикләр инде аларга акча кирәк бит инде, ярар. Конечно, булар риза булдылар. Бөтен байлыкларын аңа биреп, аларга биреп, урынын әйтте, атка утырды, китте һәм аны сөйләгән бар сезгә, ул бит инде шул аларга теге ялган да әйтергә мөмкин бит инде, теге кытылыр дип, кытылам дип, теге алар бит бөтен күрмәйләр ичне алар аны. Юк, ул аларга шул ук урынны, дөрес урынны әйтеп, алар шунда таптылар да һәм аларга бөтен байлыгын аларга калды инде. Менә шулай, менә монда бер сыйфат ялган сөйләвеме, ул ялган сөйләмәде. Дөресен әйтте һәм бөтен байлыгын тапшырды һәм күчеп килде дин өчен, Алла ризалыгы өчен. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аны кабул иткәч, ул әйтте: "Син бик яхшы сәүдә эшләгәнсең, ягъни бик яхшы иткәнсең." Ягъни аны менә шулай кытлады инде. Менә бу аларның малга карата карашлары сахабаларның. Безнең җәмәгать иманыбыз бер тамчы да тормый дип уйлыйм, алар белән чагыштырсам. Менә безнең иманны алсак,
һәм аларның иманнарын алсак, менә безнең бер тамчы булса, ул әле бик яхшы булыр иде. Ну менә алар шикелле яшәргә, алар шикелле менә кардәшлек дигән хисләр безгә җәмәгать әле бик үзебезнең истебездә эшләргә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, мухаҗирлар алар җәннәткә 70 ел алдан керәчәкләр. Пока калган кешеләрне хисап иткәнче, һәрбер гамәл өчен җавап биргәнче, мухаҗирлар җәннәттә, иншалла, җәннәтләрнең бакчаларында шулай йөреп, Аллаһ Тәгалә шулай аларны нигъмәтләндерер инде. Ну, сез уйламагыз, алар шунда Мәдинәгә күчеп, рәхәт кенә яшәделәр. Анда да авырлыклар булды. Кешегә бит инде климат дигән нәрсә бармый. Тоже булырга мөмкин. Алар арасында да авырулар булды. Кемгә климат ярамады, кемгә нәрсә, лихорадкалар булды, төрле авырулар. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям догасы да бар. Теге Мәккә шәһәрен яраткан шикелле, Мәдинә шәһәренә карата да мөхәббәтебезне арттыр дигән бер дога бар. Тоже аларга авыр булды дип әйтәсем килә. Һәм ахырда җәмәгать шулай ук кардәшлек һәм дуслык турында Абу Тальха турында искә төшерәм. Абу Тальха ул шулай ук ансар иде. Мондый вакыйга булды. Бер мухаҗир күчеп килә инде, исемен белмим. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шул Мәдинәдә ансарларны җыеп ул әйтә, я мөселманнар инде, менә бер мухаҗир кайтты ди. Аларны шуны кирәк иде ашатырга, төн кундырырга, ди, кунак, ди, сәфәрдән соң сыйларга, тегесе монысы кем аны үзенә бүген кунак итә ала дип сорый инде. Абу Тальха кулын күтәреп әйтә, я Расулалла, әйдә миңа, мин аны үзем бүген кунак итәм дип әйтә. Һәм Абу Тальха аны үзенә ала да, бергә баралар. Өенә керә дә, Абу Тальха үзенең хатыныннан сорый, безнең өйдә берәр нәрсә ашарга бармы? Ул заманда безнең шикелле холодильниклар юк иде. Полкада яткан чәйләр, печеньялар, катырган пилмәннәр, итләр, тавыклар, җиләк җимешләр, бер нәрсә юк иде. Менә Питрәш мәчетендә манарасына ярым ай куйганда, бер хәзрәт кыска гына бер вәгазь сөйләде, һәм ул мәсьәлә дип әйтте. Менә ул һәр елны ди бер апага ашка җирим дип әйтте. Һәр елны бер апа ашка чакыра. Ул апа совет заманында столовыйда эшләде, һәм столовыйда ул апа теге гади кешене дип теге совет нәрсәсен ничек әйтергә, верхушкасын ашатты инде. Председательләр монда, кемнәр исемнәрен белмим. Шуларга стәл әзерләп җирде инде. Тәмле ризыклар, тәринкәләр дә чистарак булгандыр, матуррак булгандыр. Яни менә шуларга стәлләр әзерләп җирде. Һәм ди ул миңа нәрсә дип әйтте, ашка чакырганда ди, менә ди мин ди гомер буе шуларны ди ашатып яшәдем ди столовыйда ди. Ну ди хәзерге табыннарга карасаң ди, мин ди без даже ди аларга шундый ризыклар юк иде ди ул вакытта, аларны ашатканда. Хәзерге стәлгә гади кешенең мәҗлисенә карасаң ди, ул вакытта да андый ризыклар юк иде. Итләр, җиләк җимешләр ди. Шуңа күрә без рәхәттә яшибез, бөтен нәрсә бар. Ә менә шушы Абу Тальха хатыныннан сорады, безнең берәр нәрсә ашарга бармы, юкмы дип сорагач, хатыны әйтте, безнең балаларга ашатырлык кына ризык бар ди. 2-3 баласы булгандыр анда. Абу Тальха нәрсә эшләргә белмичә инде шундый хитрист әйтте инде, давай ди син балаларны җыклат. Ничектер дә булса да ризык пешер, һәм ниндидер дә булса да сәбәп белән утны сүндер ашаганда. Без ди бергә утырырбыз, бергә ашаган шикелле утырырбыз. Чөнки ашау бик әз иде, бер кешелек кенә ашау булгандыр. Әти утны сүндергәч күренмәй бит инде кемне ашаган. Менә шулай эшләделәр дә, һәм Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям иртә белән инде күрешкәч, шулай ук аңайтты, Аллаһ Тәгалә син төннә эшләгән гамәле белән Аллаһ Тәгалә синнән разый булды дип әйтте. Төннә эшләгән гамәле белән Аллаһ Тәгалә синнән инде разый булды дип әйтте. Шуңа күрә җәмәгать, менә шундый дуслык булган, менә шундый кардәшлек булган, бер-берсенә ярдәм итү булган.
Bir сахабага сарык ите, сарык башын биргәннәр, ул сарык башын кабул иткәч, карале, миндә ризык бар дип, икенчесенә бирә. Икенчесе карый да, карале, бу кардәшем миннән караганда начаррак яши, аңа бирим әле. 7 кешене әйләнеп чыкты, тагын шунысына кайтты, беренчесенә. Ягъни һәрбер кеше минем хәлем яхшы, менә мөселман кардәшемә ярдәм итәм дип, аңа бирәм шулай. Менә шундый ихва, бер-берегезгә сез дуслар, бер-берегезгә сез абыйлар, туганнар шикелле яшәргә Коръән аятләре безгә куша. Шуңа күрә, мөхтәрәм газиз дин кардәшләр, ахырда 2 хадис әйтәм. Бик зор итеп аны шәрих кылмыймын. Валлаху фи гаунил габди ма кана ал-габду фи гауни ахихи. Аллаһ Тәгаләнең кылы үз кардәшенә ярдәм иткән дәверендә Аллаһ Тәгаләне ярдәменнән ташламас. Пока син мөселман кардәшеңә ярдәм итәсең, Аллаһ та сиңа ярдәм итә. Син ярдәм итәсең, Аллаһ та ишо сиңа ярдәм итә. Һәм икенче хадис, иза дагал муслим ли ахихи bizahil gayb qalal meleku amin ve laka bimithlihi. Әгәр дә мөселман кешесе үзенең кардәшенә юк булган вакытта, ягъни ул кардәшебез хәзер мәсәлән юк, без аның өчен дуа кылабыз, фәрештә дә әйтә амин дип, сиңа да шул ук дип әйтә. Аңа мәсәлән саулык, сәламәтлек телисең, фәрештә амин дип әйтә, сиңа да шул ук нәрсә булсын. Ягъни менә шулай без һәрберебезгә теләргә тиешбез, һәрберебезгә җәмәгать без шулай ярдәм итәргә тиешбез. Нинди генә эш булмасын, нинди генә нәрсә булмасын, Алла ризалыгы өчен без менә шулай дус һәм тату бер мөселман гаиләсе шикелле яшәргә тиешбез. Аның өстендә эшләргә бик авыр, эшләргә кирәк, үзебездә шушы хисләрне уятырга кирәк. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафагна ва iyyakum bil آيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء